Дүдәме. Это не перевод. Жырның исеме тәрҗемә ителми. Аны я кушамат, я исем дип уйларга кирәк. Прозвище. Здесь поется... Бу әсәрдә уйный белмәгән яки уенга килмәгән гармунчы турында җырлана. По-разному слова бывают. Аны бүген сезгә Татарстанның атказанган артисты Зоя Борисова башкарыр. В этой песне Без бу җырда характерлы алымны ишетәбез. очень быстрый, Җырның башы әкрен ритмда башланып, когда борчак кебек тиз генә таралып киткәндәй сүзләрнең тиз әйтелешле ритмында тәмамлана. как горошек рассыпается каждое слово. А запев медленный, хороводный, а потом идет перепляс, музыка танцевальная. Сезнең белән әкрен генә әйлән-бәйлән йөртергә, аннары инде тиз ритмда җырлый-җырлый биергә дә өйрәнербез. Затанцевать. И дүдәме. И дүдәме. Шаян җыр. Песни интересны. Бу җырның формасы үзенчәлекле. Медленный. Башлангыч өлеше әкрен, сузып җырлана һәм тиз такмак өлеш белән тәмамлана. Мы сегодня с вами Әйдәгез, бүген без сезнең белән әлеге җырның сүзләрен, көен тыңлыйк һәм башкарырга өйрәник. научимся ее исполнять. А я уж немного... Мин сезгә аз гына әлеге җырның тарихын сөйлим. Впервые эту Иң беренче булып, әлеге җырны халык җырчысы Әлфия Авзалова башкарган. певица Альфия Авзалова. Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамблендә әлеге җыр үзенең лаеклы урынын алып тора. Зинхар өчен, безгә беренче куплетның сүзләрен әйтегез әле. Гармончылар гармон ала, гармонда ярышырга. Ярышларда җиңеп чыкса, сүз бирәм танышырга. А сейчас я попрошу певицу. Хәзер мин җырчының җырлагандагы кебек озын авазларны сузып, текстны укып бирүен сорыйм. Исполняя. Гармончылар гармон ала, гармонда ярышырга. Ярышларда җиңеп чыкса, сүз бирәм танышырга. А сейчас послушайте. Хәзер җырның көе музыка уен коралында ничек яңгыраганын тыңлыйк. Предложение. А сейчас Хәзер җырның беренче өлешен бергә җырлыйк. Ничек итеп сулыш алганыбызны исегезгә төшерегез. Беренчедән сулышны чыгарырга, елмаерга, аннары сулыш алып, аны тотып торырга һәм җырлый башларга. еще раз Хәзер әйдәгез, дөрес итеп сулыш алу репетициясен ясыйк. выдохнули, Сулышны чыгарабыз, улыбнули, елмаябыз, тянули, үзебезгә таба сулыш алабыз, сулышны чыгармыйча тотабыз задержали һәм и начали. җырлый башлыйбыз. Настройте нас, пожалуйста. Гармончылар гармон ала, гармонда ярышырга. Ярышларда җиңеп чыкса, сүз бирәм танышырга. Ярышларда җиңеп чыкса, сүз бирәм танышырга. А сейчас пойдет чисто. Хәзер икенче төрле җырлау ысулы такмак өлеше башлана. Проговорите нам. Зинхар өчен, Сперва безгә башта текстны сөйләм манерасында, поняли, а аннары җырлау манерасында әйтеп бирегезче. скажете в манере певческой. Пожалуйста. Әй дүдәме, гармончыгыз өйдәме? Өйдә булса килсен әле, биетеп китсен әле. Ялындыра килми ул,
Килер иде, уйнар иде, бию көйен белми ул. А сейчас Хәзер җырлаганда сүзләрне ничек әйтәсез? Шул рәвешле безгә сулышыгыз ничек эшләгәнен һәм сүзләрне ничек итеп тиз ритмда әйтүегезне күрсәтегез. Эй, дүдәме, гармунчыгыз өйдә булса килсен әле, бейтеп китсен әле, ялындыра, килмей ул, килер иде, уйнар иде, бию көйен белмей ул, ялынмыйбыз, килмәсә, гармун күтәреп йөрмәсен, бию көйен белмәсә. видите, как Күрәсезме? Монда нинди тизәйткеч барлыкка килә. Шул ук вакытта җырчының сулышы салмак кына бара. Менә бу үзенә күрә бер үзенчәлек. Сүзләрне салмак сулышта тиз итеп әйтү. укладываются ритмически. А сейчас нам Хәзер җырчы безгә җырның такмак өлешен тиз ритмда башкарыр. Эй, дүдәме, гармунчыгыз өйдә булса килсен әле, бейтеп китсен әле, ялындыра, килмей ул, килер иде, уйнар иде, бию көйен белмей ул, ялынмыйбыз, килмәсә, гармун күтәреп йөрмәсен, бию көйен белмәсә. Эй, дүдәме, гармунчыгыз өйдә булса килсен әле, бейтеп китсен әле, ялындыра, килмей ул, килер иде, уйнар иде, бию көйен белмей ул, ялынмыйбыз, килмәсә, гармун күтәреп йөрмәсен, бию көйен белмәсә, үпкәлибез, килмәсә, йөрмәсен дә, бию көйен белмәсә. спасибо. Рәхмәт. Мы послушали эти Без сезнең белән такмакларны тыңладык. жанр. Бу үзенчәлекле жанр. Их еще Аларны җырлап кына калмыйча, бии башкаралар. молодежь вводит хоровод, а на частушках Кереш өлештә барлык яшьләр әйлән-бәйлән бии. уже Такмак өлешендә бер башкаручы түгәрәк уртасына чыгып, икенче уенчының күзенә карап җырлый. это особый жанр частушек. И начинается Шуннан дуэт башланып китә. перепляс, а уже под Икенче такмакны инде икенче катнашучы дәвам итә. Шулай итеп, әйлән-бәйлән, кара-каршы башкарылган җырлар белән бик озак дәвам итә. против друга поют. Опять хоровод вводится. И так бесконечно. Этот жанр Бу жанр бүгенге көндә дә бик популяр. мы желаем, чтобы Без дә сезнең репертуарыгызда такмаклар булуын телибез.